Мен Вафин Фарид болам, Саба районунан. Мына биз өзүбүз ушундай мендерлер ясайбыз. Бизде бир кичкене бренд бар, Саба мендери деп атала. Саба мендерин өзүбүз ойлоп тапмадык. Кишилер ушулай бизге айттылар, мына сиз Саба мендери экен. Ушулай Саба мендери кол дейм. Азыр бир 7-8 жыллап бардыр биздин бул ишибизге. Нерседен башладык? Кызыксынып, интернеттен карап, иштен койдобуз. Бүтүн кийинкиликни азыраак жойлоп жибериш үчүн кул иши керек. Бир шийккен убакытта Фарид айта, сен өзүң хаман шийип отурма, энди анын бетине машиналар бар ди. Шийгерге булады. Ушулай кызыксынып карап киттик деген, иштеп карадык бир мендер. Һәм дусларына күрсәттек. Дуслар айта, менә ди, как раз бизди хәзер ди бүлек алып барга кирәк иде. Шул бүлекне шийип бирмәссез микән ди. Балык шийди ул. Без матургын айттыр, мендәргә балык шийип бирдек. Бик яратып алдылар, интернетка куйдык, интернеттан күреп, берсенә кирәк булды, икенчесенә кирәк булды. Безнең өйдә бер мендәр юк, һәм материаллар, тукымалар өйрәнә башладык. Булай җайлырак икән, булайрак икән дип кызыксынып киттек. Һәм Фарид инде кызыксынып, моның белән чынлап та шөгыльләнергә була икән. Бу шуның хәтлек җитди бер иҗат итү, эшләү икән дип без кызыксынып, зур шигы машина салып, һәм шуннан инде дәвам итеп, кирәкле әсбапларны, кирәкле оборудованиены без үзебезгә туплый башладык. Менә мин кичә үзем өчен ясаган шундый обложка, как бы паспортный, бу из мебельной эко-кожи, и кишилер фото буенча от ручного шва айыра алмыйлар. То есть шундый ошаган ручной шовка диләр. Что мен сезгә күрсәтәм, ничек аны ясыйм, что бу действительно реально ручной шов түгел, бу все машинная вышивка ясый. Но вот создание самого шва, его подгонка под материал, под кожу, его полностью создание, это тоже как бы творческий процесс, не просто шулай жеңгеле ясарга. Жеңгеле ясасы булса, бүтін кіші, бүтін кімде вышивальный машинка бар, бүтін кішіні ясары. Көп кіші сырейінді. Мәселен ясыз подложка, банально, укрывной материал, любой хозский вид товар. Но бұл укрывной материал спанбот атала тұрған, көп интернет кибитлер сата как специализированная подложка под вышивальные машины. И бір 3-4 мәртебе кыйватрыкка. Без шын татар рухлы гаилә. Üstünlük bizning har vaqtda o'zimizning shin motor tatar tiline bağlar. Bizning tatarcha сөйләш, Allohga shukr. Һәм инде ул менә bizning ishimizda дигән шагыла. Менә үзебезнең мәдәниятебезгә мәхәббәт, татар милли бизәкләре алар безгә рәхәтлек өсти. Аларны эшләүебез белән без бик горурланабыз. Һәм менә татар бизәкләренә килгәндә, кайын аласыз бизәк, нинди бизәк ул диләр. Ул бизәкләрне алу иң беренче аны бит ясарга кирәк. Бизәкне ясый башлаганчы дагын аның авторлык менә алып эшли башласаң, авторлыгын бузмау да кирәк. Шуңа күрә инде безгә үзебезчә башкаларга үрнәк булырдай бизәкләр эзли башладык. Фотографии җибәрәм дә 5 минуттан була дип, это принтер түгел. То есть само создание программы машинной вышивки ул как бы и вакыт ала, и как бы творческий процесс все-таки, потому что переделать дизайн, который снимал килялер, это тоже все-таки нәрсә творческий булырга тиеш кешедә. Бизәкләрнең төрлесе бар. Төсләренең менә шушылай итеп кулланып карыйбыз. Килгән җирләр бар, килмәгән җире бар. Инде менә бу елдан без эшли башладык. Күн дип әйтик инде. Эко-күн ул теге шын кожага килгәндә, күн мендәрләр алар бик яхшы. Нык нишләтсәң дә бер нишләми торган матур гына әйтеп килеп чыга. Булар инде әлбәттә кабинетларга, бүләккә затлы матур үзебезнең бизәкле эшебез булып тора инде. Матур дигән кожаный мендәрләр кул белән ясалган, алар менә недавно берсе әйтте 20 меңдән башлап. Безнең мендәрләр без сатабыз 2 меңдән башлап. Үзем дизайн үзгәртәм дип, татар әйберен кертәм дип 20 меңлек мендәрне күп кеше ала алмый инде, просто финансово ала алмый. Но безнең менә все позволительно аларга. Современный дизайнда күбрәк кирәк мастерлар,
күркмичә ясап торган менә шундый безнең татар әйберләре. Мендәрне эшләгәндә иң беренче бизәге сойлана. Бизәгенә карата, аннары соң әгәр дә безгә заказ килгән икән, без шундый төстәге тукыма эзли башлыйбыз. Менә шуның белән әгәр дә уйласак, ул хайран бер атна вакыт алырга мөмкин. Әгәр дә туктамыйча, нәкъ менә шушы әйтеп кулыңа тукыма алып эшли башлый дисә, бизәкне ясаудан башлап, тегеп тапшырганга кадәр bir 2-3 көн вакыт кирәк. Туктамыйча эшләсәң. Biz sabah mendəri bulsak da, neçə pasport işi күрсәтәм дигәнем, mendərni ясау 1-2 saat була. Siz 1-2 saattан туясыз карап утырган, ничек бу аны кисәм, менә һәрбер орнаментны кисәбез, куябыз, тегәбез. Узак вакыт кирәк. Менә монда бәләкәй генә мендәрләр дә эшлибез, менә машина йөртүчеләргә киләләр. Машинага бүләк мендәр диләр, менә шушы әйтеп артка машина йөртүчеләр муеннары авыртмасынга шундый мендәрләр эшләтеп алалар, инде паспорт эшләре эшлибез. Безнең бизәкләрне яңадан да яратып кулланабыз. Әгәр дә кеше үзенең кайчан да булса үзенең ясаган бизәге була икән, ул бигрәк тә кадерле була алучыга. Безгә инде бигрәк тә кызыклы аны эшләп карау. Яңа бизәк эшләү әлбәттә бик узак вакыт ала. Берәр атна без аны компьютерда эшлибез. Аның һәрбер юлын салырга кирәк, һәрбер җебен тигез итеп, матур итеп төшерергә кирәк. Әле ул машинага барып җиткәнче хайран гына вакыт компьютерда әйләнеп тора инде ул безнең бизәк. Менә мәсәлән, шушы безнең авторлык Казаннан биргән әнинең яшь чакта иптәш кызына бүләк иткән бизәге дип безгә шушы бизәкне чиктерде. Ул мендәр әнисе чиккән булган, искергән, ул бизәкне без яңарттык, яңадан аны шушылай итеп чигеп бирдек. Алар инде бик куанды, аңа рәхмәтләр әйтте. Һәм дә безнең үзебезнең җирле матур гына татар бизәкләренә мөкибән киткән шәхесләребез бар. Алар безгә үзләренең бизәкләрен китерәләр. Менә чигеп карагыз әле, матур бит, кулланып карагыз, бары минем өйдә шул кие ята ул дип безгә чиктереп, менә шушы бәхетле булыгыз дигән мендәрдә дәгән безнең Таиф апа үзебезнең якташ Кызыл Миша авылыннан Таиф апа ясап биргән бизәгие. Монда инде безнең үзегез беләсез төрле символлардан элеккегә килгән татар символларынан кулланып ясалган бизәкләр. Шул әле без өйрәнәбез генә. Безгә кызыклы, безнең эшебез инде дәвам итсә ярар иде. Төбәкләргә таралсын иде. Аның белән кәсеп итү түгел. Безнең ничектер максат икенчерәк. Булсын булгач булсын ул инде кадерле, бирәгәйле һәм дә инде истәлекле. Тегеп бетердем. Хәзер алабыз. Вот такой, собственно, процесс получился. Пяльцаны алабыз да, кисәбез. Швейный машинкада тегеп бетерәбез инде. Эшләребез ничек таралып китте? Иң беренче без татар конгрессында катнаштык. Һәм татар конгрессында катнашканда безгә чит төбәктән килгән татар милләттәшләребез, алар кызыксынып эшләребезне алдылар. Һәм шуннан соң без аңладык инде, чыннан да бу бик кирәкле икән, чыннан да кеше ярата икән. Алар сусаган икән шушындый безнең бизәкле, шушындый матур орнаментлы үзебезнең кул эшләренә. Һәм дә инде без менә шушы юлыбыздан тайпылмыйча, шушы матур иттереп эшебезне дәвам итәргә ныклап тотындык. Конкурсларда катнаштык. Күреп алдылар, рәхмәт. Менә безнең һамандагы шушы үзебезнең ел саен без биреп карыйбыз Татарстанның иң яхшы товарлары бәйгесенә. Анда урын алып киләбез, дипломант булып киләбез. Безне рухландыра, әлбәттә, һәм дә менә шушы үзебезнең матбугат чаралары, безнең эшләребезне яктыртып торулары безгә бик зур илһам өсти. И окончательный этап все сшивать итәбез. Бу ителгән әйберләрне. И опять же ноу-хау, как бы ноу-хау да түгел инде, безнең задумка. Сшиваем по вот этому шву. И шулай була, шов күренмәй инде монда. Менә булды. Менә шундый обложка. То есть монда бежевый, монда коричневый. Место соединения строчка практически күренмәй. Һөнәрле кеше без ничек дип әйтим инде, ул яшәтә дә, ашата да һәм инде илһамландыра да.